Сәлем. Сәлем, дуслар. Біз тапшыруға әзір. Вирус. Ондан қорқырға керекме? Һәм алардан нишік сақланырға? Бұл һәм башқа сұрауларға бүгін бізге табиб-педиатр Илнур Закиров жауап берешек. Исәнсіз, Илнур абый. Исәнмісіз. Исәнмісіз. Илнур абый, нәрсә ул вирус һәм аның нинди төрләре бар? Вирус ул иң бәләкәй шундай әйтик дигәндә җанында булмаган организм, ул кешенең һәм күп кешелек хайваннарның күзәнәкләрен дә воспаление китерергә мөмкин. Шуңа аның төрләре әлбәттә бик күп. Әйтик дигәндә глобаль караганда да сез әле яхшырак та миннән беләсездер. Безнең бүгенге көндә РНК туплаган һәм ДНК туплаган вируслар бар. Әлбәттә, безнең бу сезон барганда без күрәбез менә шу эпидемияларны бигрәк тә инде РНК туплаган вируслар алар китергә мөмкин. Ләкин ДНК вирус турында тоже онытмаска кирәк, ни өчен дигәндә, әйтик тә сезнең әле хәтердәдер, әйтик тә инде ул безнең җил чәчәге ветрянка дигән ширдә бар. Ул безнең ДНК туплаган вирус. Элек бар иде безнең әйтик тә натураль оспа бар иде. Ул тагында шул ДНК туплаган вирус. Күбрәк безнең бүгенге көндә әлбәттә менә шу РНК вируслары чыгарган ширләр күбәеп китте. Ул әлбәттә сезоннан безнең үзгәреп бара. Әйтик тә менә сез хәтерләсәгез, җәй көне ул берничә ел элек Төркиягә барган кешеләр алар төрек аның вируслары дип әйтеп йөрттеләр. Ул безнең энтеровируслар иде. Эхе каксаки вируслары, алар иң кечкенә, иң бәләкәй вируслар безнең җир шарында. Әлбәттә бу вируска күбрәк тә инде безнең кечкенә балалар яктыралар. Әйтик тә ягынан соңрак безгә грипп килде. Хәтерләсәгез, инде ул елдан-ел безнең шулай килеп тора шул вирус. Әлбәттә безнең салкын кыш һәм яз вакытларында, көз вакытларында барлыкка килә. Менә инде быел әйтик тә 19-нчы елның азагында безнең илгә, безнең җиргә әйтик инде шундай тагын бер шундай баш катыра торган авырту килеп җитте. Аны күп кенә кешеләр куркалар, паникада күтәрәләр. Бездән әйтәбез инде коронавирус ул инде шул ук РНК туплаган вирус булып тора бүгенге көндә. Коронавирус башка вируслардан нәрсә белән аерыла? Шуны әйтеп китәргә кирәк, аны күп кешеләр әйтәләр, яңа вирус диләр, аның яңа төре дип әйтсәң була, дөресрәк әйткәндә, ни өчен дигәндә, коронавирус инде ул күптән билгеле авырту. Күп кенә безнең әле иске китапларда бар иде. Әйтик тә салкын тидерүнең, шул респиратор вирусның коронавирус белән барлыкка китерүен. 19-нчы елда нәрсә булды? Ул булды безнең әйтик тә шушы вирус үзенең генын үзгәртте, генотипын үзгәрде. Һәм кеше менә шу генотипка әле әзер булмаган икәнен күрсәтте кешелеклек әйтик инде. Ләкин шуны хәтерләп әйтергә кирәк, менә шушы безнең әйтик тә эпидемиялар алар 2002 дә, 2012 елда да булдылар. Без аны әйтәбез SARS дип әйттек инде. Менә бу SARS авыртулары алар шулай ук кешеләрнең үпкәсен, ялкынсын барлыкка китерделәр. Ләкин ул вакытларда паника күп күтәрелмәде. Алардан нишек сакланырга? Менә коронавируска бүгенге көндә актуаль булгач инде әйтик тә менә шушы бүгенге көндә бу вирус ул үзенең күп молекуляр массаның бик зур. Шуңа зуррак күзәнәк буларак инде бу әйтик тә кеше йөткереп чыгарганда да бу вирусны шушы вируслар 1 метрга артык оча алмыйлар. Шуңа белән күп кенә инде әйтик тә безнең бүгенге көндә видеоларда барлыкка килде, ниндидер киңәшмәләрдә барлыкка килде. Кешеләр бер-берсе белән 1 метр арасында булырга тиешләр, якын килергә тиеш түгелләр. Әлбәттә, һава белән очкач, әгәр дә алар якынлаша киләләр икән, әлбәттә калган кеше аны электреп тә алырга мөмкин. Ләкин әгәр дә ул электермәде икән, икенче очрагы әлбәттә инде ул әйтик тә предметларга утыра, ниндидер әйберләргә утыра. Кеше менә шу пычрак кулы белән уларны әкренләп кенә битенә сыпырып алырга мөмкин, авызында сыпырып алырга мөмкин. Һәм әлбәттә бу вирус инде безнең организмга үтеп керергә мөмкин. Шуңа һәр кеше әйтик тә инде үзенең личный гигиенасын сакларга тиеш, әлбәттә ешрак кул юырга, әлбәттә әйтик тә инде кешеләрдән бик аралашмаска якын итеп бүгенге көндә. Шунда хәтерләргә кирәк менә бүгенге көндә күп кенә кешеләр шулай язып та чыгалар инде, өйдә калырга, өйдә калыгыз, ашыкмагыз, йөрмәгез. Шуңа бүгенге көндә инде һәр кеше үзенең сәламәтлеге турында гына түгел, калган кешеләр турында уйларга тиеш. Шуңа сезгә кирәкми икән
әйтик менә шушы магазинга барып килергә яки башка җиргә барырга әлбәттә бармаска кирәк. Күбрәк өйдә утырырга кирәк. Ни өчен без аны көтәбез инде барыбер әйтик җылы көннәр җиткәч менә әйтик менә шушы эпидемияның аска әзәюн көтеп торабыз. Шуңа һәр кешеләр менә шушы көнне көтәргә тиеш. Моны өйдә үткәреп җибәрсәк, әлбәттә яхшырак булыр иде инде авырмыйча гына. Рәхмәт. Безгә алардан куркырга кирәкме? Вируслардан куркырга кирәк, ләкин башны югалтмаска кирәк аны куркканда әлбәттә соң. Менә шушы коронавируска да инде әйләнеп кайтсак инде күп кенә кешеләр, күп кенә бу коронавирусны җайлы гына итеп үткәреп җибәрә үзләренә. Әйтик, безгә бит барыбер инде менә ел кыш вакытында, яз вакытында, көз вакытында без бар авыртып алабыз, салкын тиеп ала әйтик безгә. Менә шу коронавируслар әлбәттә күпчелек кешеләрдә менә шу салкын тию, простуда дип әйтәбез инде, ОРВИ дип әйтәбез инде, менә шу ОРВИ күп кенә үтеп китә. Организмда вирусның беренче билгесе булса, нишләргә кирәк? Әлбәттә, сезнең температурагыз күтәрелде икән, йөткерүгез барлыкка килгән икән, без үзебез генә бу вирусларны бүгенге көндә дәвалай алмыйбыз. Шуңа күпчелек очракларда мондый симптомлар күрәсе икән, табибка барырга кирәк, чөнки бүгенге көндә бу актуаль сорау. Барырга кирәк әлбәттә. Илнур абый, киңәшләрегез өчен зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, сәламәт булыгыз. Рәхмәт. Димәк, Илнур абый киңәшләре буенча ешрак кулларны юабыз, Җәмгыять урыннарына бармыйбыз. өйдә утырабыз. Минем бер фикерем бар. Бүген кинога бармыйбыз, ә шахмат уйныйбыз. Бу бик шәп идея. Дуслар, сезгә дә шуны ук киңәш итәбез. Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.